Республикада Татарстан Халыклары Ассамблеясының тагын 5 вакиллеге ачылды. Әлеге карар республикада милләт ара һәм конфессия ара мөнәсәбәтләре мәсьәләләре буенча Халыклар Ассамблеясы Советының һәм ведомство ара эшче төркеменең күчмә утырышында кабул ителде. Утырыш Питрәч районында үтте. Питрәч халкы кунакларны халык җырлары, биюләр, кайнар коймак белән каршы алды. Булар исә Питрәч җирендә яшәүче халыкларның милли киемнәре, һөнәр үрнәкләре, гореф-гадәтләре күргәзмәсенең бер өлеше. Дмитрий Давыдов гөсләдә үзе уйнарга өйрәнгән. Ел ярым элек беренче тапкыр гөслә тавышын ишеткәч, үзем дә өйрәнергә булдым ди ул. Әлеге музыка уен кораллары таблак һәм тор дип атала. Үзбәкстанда аларда уйнау осталыгы буыннан-буынга күчә. Республика Татарстан, город Казань мне нравится. Татарстан Казан шәһәре миңа бик ошый. Мин Казанда яшәдем, аннары Питрәчкә күчендем. Питрәч районы миңа тыныч урында булуы белән ошады. Халык та яхшы. Татарстан Халыклары Ассамблеясы Советы белән Татарстанда милләт ара һәм конфессия ара мөнәсәбәтләр мәсьәләләре буенча ведомство ара эш төркеменең уртак күчмә утырышында да сүз тынычлык, татулык һәм дуслык турында барды. Бүгенге Совет утырышында караган мәсьәләләр беренчедән бәйле. Үзебезнең президентыбыз куйган мәсьәлә буенча еллык юлламасында Дәүләт Советына менә Туган телләр елы, дуслык елы, халыкара тынычлык елы дигән мәсьәлә. Без аны бүген программасын җинтекләп карап, бөтенебез бер тавыштан программаны кабул иттек. Киләсе елга һәрбер район, һәрбер шәһәр, һәрбер поселение дип әйтик, алар үзенең өлешен шушы зур эшкә кертергә тиеш булалар. Без бүген яңа филиаллар ачырга дип карар кабул иттек. Менә районнарда, шәһәрләрдә ассамблеяның филиалларын, представительство дип әйтәбез инде, филиалларын алар белән бергә тагын бу эшне яңа дәрәҗәгә күтәрергә дигән. Залда утыручылар дистанцион режимда да киләчәк эш программасын җентекләп тикшерделәр. Татарстан Халыклары Ассамблеясының 5 яңа вакиллеге ачылды. Хәзер исә республикада 24 вакилле һәм 2 филиал бар. Шулпан Амири, Инна Данилова, Илдар Галиутдинов, Татарстан яңалыклары.